Müslüm телевидение тапшыруларын дәвам итә эфирда сездән килгән котлау хатлары буенча төзелгән бүләккә җыр сәхифәсе котлауга тантанларга якыннарының изге теләкләрен кабул итәргә экраннар янына Мәллә Тамак авылында яшәүче Нуриева Сәрия Салих кызын дәшәбез. Сәрия апаны 80 яшьлек юбилее белән балалары, оныклары, якыннары котлый. Җиһан яшеллеге белән күзләрне иркәләгән мәлдә җир йөзендәге иң кадерле кешебез, Мәллә Тамак авылында яшәүче әниебез Нуриева Сәрия Салих кызы туган көнен билгеләп үтә. 7 июльдә кадерле безнең гомер бәйрәме әниебезгә 80 яшь тула. Изге һөнәриясе әниебез акушер. Үз гомерендә бик күп хатын-кызга әни булырга ярдәм иткән ул. 10 ел район хастаханәсенең бала тудыру бүлегендә эшләгән. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте мин ярдәм иткән әниләр дә, балалар да исән-сау булды ди ул. Район үзәгенә йөреп эшләү җайсыз булу сәбәпле бераздан авылда фельдшер булып эшли башлый әниебез. Шул рәвешле 40 ел сәламәтлек сагында тора. Авылдашлар әнине төгәл, тәвәккәл, игелекле, киң күңелле зат буларак белә һәм хөрмәт итә. Бик ярдәмчел, барысын кайгыртып, кулыннан килгәнчә ярдәм итеп яши әниебез. Кешеләргә ярдәм итү әниебезнең яшәү рәвеше, ә без балаларына акыллы киңәшче, терәк таяныч газизебез. Безне хәер дугасыннан ташламый, киңәшләре белән ярдәм итеп тормышта маягыбыз булып гомер кичерә. Әни, кадерлебез, сөеклебез безнең. Туган көнең 80 яшьлек юбилеең белән ихластан котлыйбыз сине. Сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә иминлеге телибез. Biz балаларыңның игелеген күреп, ярдәмебезне тоеп, безгә терәк булып яшәргә язсын сиңа. Гомер юлың озын һәм сикәлтәләрсез булсын. Тормышың шатлык, куанычлардан, күңелле мизгелләрдән генә торсын. Аныклар бәхтенә сөенеп, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, авылдашларыңның хөрмәтен тоеп, балаларның игелеген күреп, бәхетле гомер кичерергә язсын сиңа сөеклебез. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Гомерең матур үссен әнкәй бәгърем, борчу хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Сәрия апа сезне улларыгыз, киленнәрегез, оныкларыгыз тәбрикләде. Әлеге теләкләргә без дә кушылабыз. Сәламәтлек, озын гомер телибез сезгә. Озын-озак еллар балаларыгызның игелеген күреп, аларның уңышларына сөенеп, яшәргә насыйп булсын дибез. Һәм алдагы җырыбызны балаларыгыз исеменнән сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Dünya bulgaç enikey barsı bula. Biraz gına şiddet turabız. Sina kaytkaş kına irkelenip, bişiktegi sabıy bulabız. Bugün de biti enikey biz yeribiz, kanat taslarına sığınıp, şeyingine bir de sulanmasın, biz kaytırбыз birge jıyılıp. Mürjelerden tağın tütün çığa, piş işinde temli beliştir. Zor zor itip bizge kisip diridin. Keşkenesiz sinin eleştir. Bugün de biti enikey biz yeribiz, kanat taslarına sığınıp, şeyingine bir de sulanmasın, biz kaytırбыз birge jıyılıp.
yapqanımı Günü tünü bizni kütesindir Yıkılamışa aşıp kopqanı Bugün de bitenikey bizi yürüyüz Bana tasalarına sayanır Şeyingine bir de suanımasın Biz qaytırбыз birge jayılır Bugün de bitenikey bizi yürüyüz Bana tasalarına sayanır Şeyingine bir de suanımasın Biz qaytırбыз birge jayılır Biz qaytırбыз birge jayılır Туган көннәрен, гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәр кемгә ихлас теләкләребезне җиткерәбез. Сәламәтлек һәм бәхет телибез сезгә. Тормыштан тәм һәм ям табып яшәргә язсын.